Татарстанда Бийиктау районы деген район бар. Бийиктау районы деген районда Дібияз Тібеге деген тібек бар. Шондан да арырақ кеткеш, Битаман, Бикнарат деген ауыллар менің туған яқлар. Шонда бәлекей генә Марый шегінде, Дібияз Тібегенде, Бикнарат деген ауылда, Ашыт бойында, Бикматыр елға Ашыт бойында туып үстім. Балашақ Бикматыр етебіне шул ауылда озды. Қызықлы вақиғалар, ең қызығы шу болды. Біз Битаман мәктебінде оқыдық. Біздің Бикнаратқа ол 3 шақырым. 3 шақырым араны біз жайын қышын ері едік. Әлбәтте, 3-ші сыйныфқа қадар ауылда башлангыч мәктеп бар еді, Бикнарат мәктебі. Шунда оқыдық. Шундан соң ол башлангыч мәктептен соң 4-ші сыйныфқа 3 шақырымға әйткенімше Битаманға кеттік. Юлда жаяу барабыз, жаяу қайтабыз. Енді машина ат мазар болса, алардың арттарынан қуып тұтып, тезірек отырға маташабыз. Балашаға бетінде қызық, бик жаяу ересі келмегендір енді. Шул юлда әлде енді қызықлы, бик қызықлы хәлләр болайды. Мына біз Битаманға кеш білен біраз өсе шықкеш, кешін спорт білен шағылларыға ердік. Анда спорт зал бар ие. Физкультура оқытушысы шақырайды, түрлі төгереклерге, спорт төгереклеріне. Шонда бір қыш күні бардықта ауылдаш малай білен қайтқанда енді сыңала қалғанбыз спорт білен шағылленіп. Бик боран шықты, қар бір нәрсе көрінмей, лекен бір заман біздің алда бір ұт, яп-яқта бір ұт пайда болды. Һәм біз шул утқа қарап, бұны машина, трактор деп ойладық. Хәтта ол бик боранлы кейін машина еретірген күн төгілейді ол. Трактор болған деп ойлап, тракторның бір фарысы янған, бір генә фарысы қалған, шул яна деп ойлап, шул утқа қарап бардық та бардық енді қар еріп. Бір заман келіп жетсек, ауыл қырыйындағы ауылдан шақты шетте, зират бойында бір шығарға келіп жеткен біз. Әтеге ут, мына бұл қызық. Әгәр дә мен башка кешедән ишеткән булсам, бәлки ишанмаганда булыр идем. Әкият дип уйлар идем. Менә минем сыйныфташ малай әлдә исән сау, әме аннан да сарага мөмкин. Менә шул безне ут бик тирән ярганак шыгар авыл кырыендагы шыгара хәле алып килде. Һәм сүнде шунда, югалды. Инде без хәл авылны табып, кирип та карадык, авылга кирип, бик ихтибар белән тыңлап та карадык. Бер трактор тавышы килми икән дип. Аннан соң білеміз бит біз, ауылда қайсы абайының трактор біле ергенін колхозда ішлер бетін дейме? Yok, алардың тракторларда қапқа түбінде тұра еме, кештен уақытында қайтқандар да бірнейінде тавыш та ешітмедік. Мәне мен мұңа өзімді әлі аптырайым, ләкин бұл болған хәл. Мен әдәбиетні ярата едім, чөнки мен китап оқырға бек ярата едім. Мәне мен сыр идіп кенә хәзер бүген әйтмәкче булам, ләкин минем бу хәлдән үрнәк алырга димәгән, башка кешеләргә сөйли күрмәгән зинһар. Мин әйткәнемчә, мәктәптә беренче сыйныфларда, урта сыйныфларда, 5-нче, 6-нчы, 7-нче сыйныфларда бик әйбәт укыйсы килмәде. Дәресләргә дә бик йөрисе килмәде инде. Әйткәнемчә, әнә шул хулиганрак бит инде, нәрсәдә эшләп, кызыксынып, тегеләй эшләп, булай эшләп, укытучыларның тиңкәләренә тиеп дип әйтәсең инде хәзер име. Ләкин мин ишле дүртлегә укысам да башлангычларда, 6-нчы, 7-нче сыйныфларда китап укыйдым. 2 апам бар минем. Алар укый, кызлар укый китапны. Шулардан калган китапны мин сорына эчәдерим. Әлде хәтерлим, безнең әдәбияттан укытучы Злехапа. Минем инша яздырада, мин 12 битле бит әле дәфтәр, мәктәп дәфтәре вакытта. 12 битне тутырып инша язам. Ул иштәлегенә 2 кызыл паста белән, кызыл кара белән 2 бишле куя, һәм хатасына 2 икеле куя торган иде. Укымагач. Һәм мин моны нәрсәгә сөйлим хәзер,
Кішіге айтмағыз енді, Зиннұр Құсынияр мектепте нашар оқыған деп Алласы сөйлеп берділер еме. Мен келешкенше мұны сырайдық көден сөйлейм. Мен мұңа бек үкінем. Шул вақытта, вақыт бар, мүмкінлік бар, оқытушылар әйбет еме, грамматиканы, татар тілінің грамматикасын, һәм башқа тіл фәннәрні көбірек оқисы, һәм әйбетрек оқисы қалған екен. Менә мәктәп тамамлағаннан соң мен енді институтта оқыдым 5 жыл. 2 жыл институттан соң армияларда болып қайттым. Мәскеуде оқыдым институтта. Шақты түрлі курстардағы башқа жерлерде оқырға туры келді. Ләкин мәктәптә алған білім ең қадірлісі екен, ең файдалысы екен. Ол менә көп вақыт мен әлі де шул мәктәптә оқыған білімге таянып яшим. Менә бу яшерен батыр түгел, мен моны ачыктан чыгайтам. Мәктәп білімі иш киткеч менә. Чөнки ул вакытта әле акыл саф була, яшәйме, баш мие әйбәт эшли, бөтен нәрсәне кабул итә. Шул вакытта сеңдереп калырга кирәк. Ул үзенә үзе сеңә. Аны сеңдем икән бу фән миңа, бу предмет килеп ирештем икән дип, маңайны кашып карыйсы юк. Ул сиздермичә үзенә үзе сеңә, һәм аннан кирәк вакытта сиңа файдалану өчен килә дә чыга. Менә мин бу серне бүгенге әңгәмәдәшләргә да җиткермәкче булам. Бу минем сезгә хәтта менә үтенешем, бу сүзне искә алыгыз. Бигрәк тә гуманитар фәннәр буенча китергә теләгән кеше булса, журналист, язучы буларга теләгән кешеләргә әйтәм, төгәл фәннәр дә бик кирәк. Химиясе дә кирәк, физикасы да бик кирәк. Җәйге юлда дип аталдым икән. Безнең күрше авыл, Зур Киек дигән авыл бар. Ул минем әнинең туган авылы. Анда безнең Дәвәни яшәде үзе 4 километр ул. Безнең бик народка. Шунда без Дәвәни янына бара идек, аңа ярдәм итәргә, булышырга. Менә әлдә хәтерлим. Ул Зур Киек дигән авыл бик народтан чыгып китте, шунда ул тауга менгән кебек менәсе, шуңа күрә без Киеккә менәбез дип яшәдек. Шуннан бер заман кайтып киләм, бу июль айы микән, җәй икән инде, арыш, ике якта юл. Әйтәләр бит, дуга буе арыш дип әйме. Биек инде мин әлем бу вакытта малай. Шул вакытта үзеннән үзе тапмак кебек шигырь килде күңелгә. Мин махсус та эшләмәдем, менә үзем барам. Әйме, Дәвәни рәхмәтләр укыды, аңа булыштык, тәмле әйберләр белән сыйлады, матур итеп Дәвәни, әйме. Шуннан кайтып барам. Бит инде үзебезнең туган авылга. Шуннан юлда кайтканда шундый бер тапмак рәвешендә бер шигырь килде. Мин моны истә калдырдым, кайткач язып куйдым да, ул вакытта яшьләнче бүген Сабантуй журналы редакциясенә җибәрдем. Сабантуйга яшьләнчегә җибәрдем дә, ул газетаны алдыра идек. Ялкын журналында ул вакытта Салават Көпре юк бит әле. Шуннан хәзер атна сайын карый башладым килгән яңа газет. Минем шигырь басылмаган икән дибеме? Әле бетермим бит. Әле аның редакциягә барып ирешәсе, Казанга хәтле барып, әле андагы редакторлар, журналистлар укый, яраклы булса бастыра, яраклы булмаса хат язып җибәрә. Һәм шул җәйге айларның берсендә минем ялт итеп яшьләнче газетында бүгенге Сабантуй журналы инде шигырем басылып чыкты. Аны мин күрмәгәнмен. Иң беренче мин күрмәгәнмен, авылда күргәннәр, илкәннәр дә күргәннәр. Ул бит тама мәктәпкә баргач та мин инде син шагыйрь дип име, шулай дип кытырта башладылар, һәм сыкланып дип әйтәм сайын карый башладылар. Менә шулар бик нык истә калган. Һәм шул җәйге юлда дигән шигырь басылган иде. Бу сорау минем өчен бик катлаулы. Бик катлаулы, чөнки минем бу дөньяда бу яшькә кайтып эшләмәгән эш калмады буга инде. Менә күпләр белми, мин бит шагыйрь, әле сөйләдем,
Мен шигырьдән башладым. Проза язу, мәктәптә укыганда проза язу шактый катлаулы шул. Прозага осталык та кирәк, яшь та кирәк, тәҗрибә дә кирәк. Мин шигырьдән башладым. Мин әле дә шигырьләр язам. Минем бер 15ләп шигырьгә җырлар да бар. Алар бик популяр җырлар булып, кайвакыт яңгырап та куялар, име? Мин утырмыйм мин истиратында, тукта шигырь языйм әле дип. Үзе килә дә язып куям. Ул бина бер китапка җыелган шигырьләр бар буга инде, иң яхшыларын гына сайлап бәлки китап итеп тә чыгарга дигән план бар. Аннан соң нәрсә дә эшләргә кирәк. Буны эшләргә кирәк дип әйтмим. Үзе шул теге кыш көне бүрек киеп йөргәндә бүреккә чыпчык килеп кунам ит әле ашарга сорап. Шуның кебек бу фикерләр, проектлар дип әйтеп булса инде, идеяләр менә үзләр шул чыпчык кебек килә дә куна инде. Унау була ул. Bir җилкәдә, bir иң башында 5 чыпчык утыра, икенчесендә 5 утыра. Шуларның күбесе ишеп китә, бер-икесе кала һәм шуны тормышка ашырасың инде. Менә шулайрак бара. Шулайрак бара. Аннан соң мин бит Аллага шөкер гәүдәгә дә бәләкәй кеше түгел. Зур гәүдәле кеше инде ул бәлки күбрәк эшләргә тиештер. Әдәби китаплар укырга яраттым дип әйттем. Башта ук әйме, әдәби китаплар, драма, мелодрама шулай ук. Ләкин мин үз гомеремдә меңләгән, йөзләгән китап укып, шулар арасында bir яки ике детектив әсәр булды микән, юк микән? Мин аларны яратмадым. Сугышчан, боевик дип әйтәбез, име? Андыйларны яратмадым. Кызык түгел, алар күңелдә калмый, име? Йыгынты ясамый, тәэсир итмей. Безнең кичкәнә генә авылда, клубта бәләкәй генә китапхана бар иде. Анда безнең бик күп иде китаплар. Пьеса китаплары бар иде. Әлдә хәтерлим, Хәйвахид пьесалары хәтерлим. Чөнки Хәйвахид безнең Мәмдәл дигән күрше авылда туып үскән. Минем күрше авылныкы ул. Менә шул пьеса китапларында берсе дә калмыйдыр. Мин кич белән барып клубка сайлап алам да, шул китапларны рәхәтләнеп укыйдыр. Иң яратып укыган китаплар ул заманында 90-нчы елларда Чыңгыз Айтматовның яңа романнары булды. Һәм гомумән безнең татар әдәбиятында да Аллага шөкер бик кызыклы китаплар бар. Менә кызганыч, мәктәптә укыган вакытта без Гаяз Исхакыйларны укый алмадык. Һәм тагын берничә татар язучын укытмыйлар, аларны укырга ярамыйдыр иде. Мин әле хәтерлим, Исхакыйның романнарын мин инде институт бетергәч, журналда эшли башлагач кына кул язмадан укырга туры килде. Хәзер менә балаларга, китап яраткан кешеләргә бик рәхәт. Нинди китап телисең, ул кагаз формада да бар, ул интернет версия вариантта да бар. Рәхәтләнеп укырга була. Китап укырга вакыт юк бит дигән кешеләрне мин аңламыйм, һәм бер кашан да аңламаячакмын. Аңа вакыт кирәкми. Үзеңнең күңелне канәгатьләндерү өчен дип әйтәм мен инде. Бераз фантазияңны уйнатып алу өчен. Сиңа җаныңа рәхәт булсын өчен китап укырга көнгә бер сәгать ярым, 2 сәгать вакыт табып булмыймы? Була әлбәттә. Бу сәбәп түгел. Китап уку дигәннән бер кызыклы әйбер сөйлим сезгә. Менә минем үзем малай, Булат исемле. Шәһәр малае бит инде, Казан малае. Иде китаплар күп, бик шәп кызыклы китаплар бар. Татарча да бар, русча да, инглизчә да име. Китап укымый инде, компьютер кирәк, бунысы кирәк. Шуннан соң мин моңа таләп куйдым. Фатih түгел, бары тик менә бу китапны укып чыгасың, мин сиңа бик әйбәт китап сайлап бирдем, укып чыгасың. Шуннан соң компьютер, интернет сиңа рәхәтләтеп, аннан соң уйнарсың, шөгыльләнерсең. Шуннан китапны укып чыга. Һәм эчтәлеген якынча сөйләтәдер. Татарча китап. Шуннан соң икенче атнада русча китап бирәм. Укып чыга, эчтәлеген сөйләтәм. Юк инде укыйсы килми. Әтием укыйсы килми, димме? Тартыша, караша, мең төрле, миллион төрле сәбәп эзли табыла инде. Ялкауга сәбәп табыла бит инде. Малайлар шундыйрак була гадәттә. Юк, укыйсың,
Башкача сөйләшмибез. Апасы укыйдыр әлбәттә. Шуннан соң бер ярты ел шулай. Ярты ел. Менә моны үзегезнең әтиянегезгә дә сөйләрсез, әйеме? Ничек итеп Зиннур абый үзенең малаена китап укытырга өйрәткән дип. Бер ярты елдан соң карыйбыз. Фатирда Булат юк. Чәй эчәргә чакырмакчы булды, әнисе Булат юк, югалган Булат кая икән? Диван артына качканда китап укып ята. Үзе китап тапкан. Кибеттән сатып алган, мәктәп китапханасыннан алып кайтканда, малаебыз шыбырт кына миңа кымачалык итмәсеннәр дип качканда китап укып ята. Шуннан бирле ул да вакыты булганда, вакытын табып әйткәнемчә китап укый иде. Менә хәзер бүген сөйләшәбез инде ул хәзер безнең финансист, икътисад белеме белгече. Әтием рәхмәт, әле ярый, теге вакытта китап укыткан соң, әлдә китаплар укый. Әлдә китаплар укый, я интернеттан ала, я сатып ала, я башка җирдән кызыклы, дөньяви, атаклы, Россия күләмендә атаклы татар әсәрләрен укый, татарча да укый, русча да укый, инглизчә да укый. Иш телле китап укый ала. Рәхмәтләр укый. Мин ди менә кеше белән сөйләшкәндә хәзер җимнәтси беләм ди. Финанс документларын тутырганда да кирәк ди, җимнәтсезү ди. Әйме, шул укыган китаплар искә төшә ди. Һәм шуның күнекмәләре бүген дә ярдәм итә ди. Менә бу мисал, төгәл мисал. Бу журналлар битендә алар миннән туган балалар кебек. Менә бармаклар телле озынлыкта булса да, алар һәммәсе үз бармагын кадерле, алар һәммәсе дә кадерле инде, алар битендә җаннан чыккан, үзең уйлап тапкан аны. Менә Салаватка бер журналы Аллага шөкер 30 елдан артты инде. Ничә буын безнең балаларыбыз шул журнал белән тәрбияләнеп үсте. Сабантуй, мин әйткәнемчә, яшьлегенчене без укыдык, шунда беренче шигырьләрем басылды име. Бик ярата идем. Сәхнә журналы менә 20 елдан артып китте. Безнең халык бит татар халкы концерт ярата, театр ярата. Аның сәхнәгә кадәр, сәхнә журналына кадәр андый басмасы бер кайчан да булмаган. Һәм менә Салават көпер журналында без татарның тарихы бай, татарның мәдәнияте бик бай дип сөйләшәбез. Ләкин аның бәләкәй балалар өчен Салават көпере кебек төсле журналы бер кайчан да булмаган. Бер 2 ел аклы-каралы 100 еллык бер журнал чыгып алган, 2 ел гына. Андый журналы булмаган. Һәм сәхнә турында әйттем. Шуңа күрә миңа һәммәсе дә кадерле. Пьесалар язам мин сирәк-мирәк, алар куелада балалар өчен, Оренбург театрларында, Башкортстан театрларында куела, өлкәннәр өчен. Роман, проза жанрына керә битендә аларны яздым, шигырь турында әйттем. Нинди жанрлар барса? Детектив. Детектив укырга да яратмадым. Боевикларны ул турда язганымда булмады. Хәтта минем бер кыска гына поэма да бар. Монда теге әйтә алмыйм, поэма язганым юк дип. Димәк, юк ахры, ләкин мин беренче чиратта проза яратам, мин прозаик. Он 12 яшьтә минем бик каты шофер буласым киләдер. Ул вакытта хәзерге кебек түгел бит инде. Менә борылып карыйсың да үзеңнең балачагыңа, әйме? Әле кичәгенә кебек. Менә Бикнарат дигән авыл, минем туган авыл Казаннан. Әдерәк колны сузсаң, яки менә без эшләгән редакциянең түбәсенә менеп карасаң, авылның морзалары күренеп тора. Якын гына. Минем балачакта, яшь вакытларда, мәктәптә укыган вакытларда бик якын булып тоела. Ләкин шактый еллар узган икән инде. Ул вакытта авылдагы хәлләр, машиналар да әйме бүтәнчә иде. Машиналар бик юк иде, бик сирәк иде алар. Хәрби машиналар, яшел төстәге ГАЗ-51, ГАЗ-51 дигән маркалы машиналар иде алар әйме. Теге дип пычрактан дип әйләндереп тәгәмәчләрен буксавай итеп йөри торган
Ул вакытта бит авылларда асфальт юллар да юк, күп авылларда асфальт, деме. Нишләптер минем шофер булырга хыялланганмын, ләкин мин үземне шул турда искәчеп китә дә, уйлап куям үзем өчен генә. Менә бүген сезгә дә әйтәм, шактый надан уй булган бу минем. Име? Уйлап карыйм. Соң мен әйтәм, минем бүген дә бар машина йөртү таныклыгы. Мин шофер, мин йөртәм. Bütün машинаны әйтәм, мин тракторда да, Белоруста да эшләгән булдымы? Димәк, ул шофер һөнәрен мин ул вакытта төп һөнәрем итеп уйлап дөрес эшләмәгәнмен. Дөрес эшләмәгән дип бу миңа гына кагыла. Мин башка кешегә әйтмим. Мин шофер машина йөртүчеләрне һөнәрләрен бик хөрмәт итәм. Менә шуңа күрә аннан соң теплоходта капитан буласы да килде, бик нык бер шундый бер вакыт булып алды мәктәптә укыганда. Һәм калганы инде менә үзегез беләсез. Мин бик спорт яратам. Минем белгән кешеләр, якыннан белгән кешеләр моны буңа бер дә аптырамый, мине белмәгән кеше Кетинде бу кадар гәүдә белән нинди спорт булсаңа дип аптырарга мөмкиндер әйме. Ләкин бу дөрес, мин кысла йылдызлыгында мин. Июль айында туганмын, су яратам. Менә балачактан ук безнең Ашыт дигән елга һәм безнең авылдан ерак түгел Илләт дигән Марыйга кирип китә, бездән Марый орманнары буйлап аккан елга, искиткеч шәп елгалар бар. Шунда без кыйнып үстек. Һәм мин кыш буе әлдә бүген бассейнга йөрим. Һәм мин бик яратам шаңгыда йөргә кыш көне. Җәй көне сәбиттә безнең балачакта сәбит дип атарыйк велосипедны. Мин әле дә велосипедта йөрим. Менә тиздән 20 чакрым кайтып килеп, эшкә дә шул велосипедта гына йөрмәкче булам. Мин җәй буе йөрим. Чыгып китәм дә орманга шимбә, шәмбе буш вакытларда. Буш вакытым булдымы, җәй көне мин гел велосипедта йөргә тырышам. Бер үзең орманнарга чыгып китәсең анда, карап, елга буйларыннан, күл буйларыннан бик рәхәт, бик әйбәт нәрсә ул. Роман мин ул яктан бик бәхетле кеше. Менә кайбер каләмдәшләр белән сөйләшәбез бит, аралашабыз әйме. Менә бер әсәр китап яздым, хәтта бер 3 ел ял итәм, я уйлап йөрим диләр, мин аңа аптырап карыйм. Минем 2 роман, алар менә параллель бар инде. Алар бар, я башта йөри, я язылган, күпмедер шактый, я ярсы язылган, я эчтән бер язылган була, әйме. Хикәяләр, новеллалар бар әйме. Менә мин кайсы жанрда эшлим, шул жанрда минем инде план. Мин интернетта папка ачып, язасы дип кенә куйдым, зур итеп, язасы, һәм шунда папка. Анда 10-15 новеллалар әйме, берничә роман, һәм башка планлаштырган әсәрләр бар. Аллага шөкер дип әйтәм. Мин ул яктан бик бәхетле кеше. Ходай Тәгаләдән килә барысы да. Мин язучы булам. Мин укытучы булам. Мин космонавт булам дип кенә хыялланып кына, бәлки барып та чыкмый торгандыр, бәлки барып та чыга торгандыр әйме. Ходай Тәгаләдән биргән талант булырга тиеш. Менә мин әле дә бик еш искә алам үземнең әтиемне. 4 класс аның белеме мәктәптә. 30-нчы ел иде ул. Орны җәннәттә булсын. Ләкин аның сөйләшүен тыңлап торсаң, шаклар катайдың. Ул чагыштырулар белән сөйләшәдер. Менә кеше башына килмәгән әлдә инде чагыштыруда әйтеп куя, бер әйбәт фикерен әйткән, димме? Жыгыла киләдер, или сыкланалар аның бу сөйләшүенә, әйме? Бәлки бә шул әтидән килгәндер. Аннан соң минем әнием әле дә сөйләшкәндә үзе дә белмичә, гел мәкальләр белән сөйләшә. Менә шуннан килгәндер. Әйбәт комбайнчы булу өчен дә, шәп алдынгы сыйыр савучы булу өчен дә талант кирәк. Аңа әлбәттә талант кирәк, әйме?
бар һөнәргә дә язучылык ул Ходай Тәгалә тарафыннан айрым кешеләргә генә бирелгәндер. Менә әгәр дә үзегездә андый күңелегездә теләк барын сизәсез икән, языгыз, башта шигырьләр языгыз име, аннан соң хикәяләр, проза килеп чыкмаса, аңа приза исегез китмәсен, кайгырмагыз. Ул анысы еллар белән килә. Менә мин моны үземнең буенча әйтәм, еллар белән килә. Аннан соң хәзер мин инде әзрәк яшьтә бар, Аллага шөкер, бераз име. Мин бүгенге көндә дә мин язарга өйрәнәм әле. Мин проза язарга өйрәнәм. Мин роман язарга әле өйрәнәм әле. Шуңа күрә гомер буе өйрәнәсе инде аны. Бер дә аптырага ярамый, менә мин моны белмим әле дип. Бүген белмәсәң, ниятең булса, теләгең булса, иртәгә белерсең.